Ел сайын июньнең 3-нче якшәмбесендә медицина хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Илешләр аның һәр елдагыча онытылмаслык итеп үткәрә. Быел җир шарында коронавирус чире таралуы аркасында бәйрәм бер атнага соңрак билгеләнде. Һәм пандемия белән турыдан-туры көрәш алып барган медицина хезмәткәрләре 26 июнь көнне район мәдәният йортына тантаналы чарага чакырылды. Бәйрәмгә җыелучы ак халатлы фәрештәләрне котларга район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин килгән иде. Тәүлек әйләнәсенә пациентларның сәламәтлеге һәм гомере өчен үзләрен аямыйча көрәшүче ак халатларны чын геройлар белән тиңләде ул. Когда вопрос стал инфекционный корпус превратить в ковидный госпиталь, когда вопрос стал участковую Андреевскую больницу превратить в изолятор, или какие-то внутренние переделки, или автотранспорт по другим маршрутам пустить, скорую помощь переделать. Вы ни на минуту не забылись, ни на минуту не сомневаясь, всю свою работу четко выполнили. Это дорого стоит, действительно, я горд тем, что мы работаем на территории муниципального района именно с таким коллективом. Я не уверен, что любой другой коллектив или же любой район смог бы вот так справиться. Действительно, хотел бы вас от имени жителей муниципального района, от работников, от руководителей, от простых жителей от имени поздравить и пожелать действительно вам самим здоровья, семейного благополучия и счастья. Илдар Иршат улы район халкының сәламәтлеген саклауга зур өлеш керткән. Сәламәтлек саклау өлкәсендә озак еллар намуслы хезмәте һәм яңа коронавирус инфекциясына каршы көрәштә фидакарь хезмәте өчен бер төркем медицина хезмәткәрләренә район хакимиятенең почет грамоталарын, чәчкә гөлнәмәләрен тапшырды. Шулай ук тантанада иң изге теләкләрен ветеран табиблар исеменнән Башкортстан Республикасының ат казанган табибы Зөһрә Халиуллина, яшь табиблар исеменнән Лилия Мулаянова җиткерде. Сегодня мы вот так празднуем, и что Ижевская земля не содрогнулась от трагических потерь. Это, конечно, благодаря слаженной работе наших медработников. Большое спасибо, дорогие коллеги. Я очень горжусь тем, что я работаю врачом. Это у меня была мечта с детства. У меня и родители более 40 лет проработали врачами. Шора район мәдәният йорты хезмәткәрләренең моңлы җырлары белән бергә үрелеп барды. Әйе, сәламәтлекне бернинди байлык белән дә чагыштырып булмый. Ул бәхет һәм тулы кыйммәтле тормышның нигезе булып тора. Шуңа бәйле сезнең хезмәтегез кешеләр өчен кирәк һәм һәрвакыт ихтирамга лаек. Кешеләр сәламәтлеген саклап калуда күп нәрсә сезнең һөнәри осталыгызга бәйле. Хөрмәтле медицина хезмәткәрләре, без сезгә халык сәламәтлеген саклауда зур өметләр баглыйбыз. Игелекле һәм җаваплы хезмәтегездә бетмәс көч, рух ныклыгы, саулык һәм күңел көрлеге телибез. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.